Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Фасадлар түбәләр яңартыла, лифтларны алыштыралар. Чаллыда йортларны капиталь ремонтлау яртылаш үтәлгән. Һава температурасы, трамвай расписаниесе вакыт, трамвай тукталышларындагы мәгълүмат экраннары яңадан эшли башлармы? Бүген Чаллыда 6 меңнән артык укучы өчен соңгы кыңгырау чыңлады. 19 мәктәптәге бәйрәмнән Римма Әхмәтова. Тукай районы кырларында сабан ашлыгын чәчү төгәлләнде. Хәзер авыл хезмәтчәннәре бәрәңге утырталар. Ул барлыгы 302 гектар мәйданны биләячәк. Бүгенгә 81%-тан артыгы утыртылган. Бәрәңге игү белән Тукай районында 4 фермер һәм 1 хуҗалык шөгыльләнә. Быел нигездә Нива, Белые розы, Гала, Ароза сортлары утыртыла. Районда бер үк вакытта соң өлгерә торган культуралар кукуруз, рапс, көнбагыш чәчү бара. Быел тукайлылар кукурузны силоска да, бер төккә дә узган елга караганда күбрәк үстерәчәк. Чаллыда йортларны капиталь ремонтлау 49%-ка үтәлгән. Эш 314 урында бара. Бу фасадлар, түбәләр ясау, инженерлык коммуникацияләрен яңарту, лифтларны алыштыру. Объектларда тендерда җиңгән подряд оешмалар эшли, Комстройсервис идарә компаниясе буенча капиталь ремонт исемлегенә бара. 49.06 йортында кызу эш кайный, капиталь ремонт программасына түбә кергән. Күп кенә фатирларга су үтә иде, аеруча 10-нчы подъездда. 49-нчы комплексның территориаль җәмәгать үзидарәсе рәисе. Түбәнең ничек эшләнгәнен беренче яңгырлар күрсәтәчәк. Работа контролируется полностью, в первую очередь нами, как подрядчиком. Эш тулысынча контрольдә беренче чиратта үзебез тикшерәбез. Шулай ук торак инспекциясе дә күзәтчелек итә. Эшнең сыйфаты бер-ике атнадан билгеле булачак. Түбәнең беренче катламы салынган. Хәзер төзүчеләр эшне төгәлләргә җыйналар. Генподряд оешмасы вәкиле белдерүенчә, материал ышанычлы. 2 катламда да Унифлекс экстра кулланыла. Һава шартлары түбәдә эшләү өчен кулай. 49-18 йортында фасад эшләре дә бара. Монда яшәүчеләр стеналарның салкын булуыннан һәм күгәректән зарланганнар. Проводится утепление торцов, всех 6 торцов на данном доме, получается нанесение. Ян стеналарын барысы да жылтыла, минераль плита һәм пенопласт кулланабыз. Штукатурка, грунтовка салына, аннары буйыбыз. Төсләр инде сайланган. Бу йорт бик матур булачак. Капиталь ремонт бик күп проблемаларны хәл итәчәк. Фатирлар 3-4 градуска җылына, күгәрек бетә. Инженерлык коммуникацияләр дә ремонтлана. 50-дән 05 йортында мисалга кайнар су белән тәэмин итү өчен бойлер системасы куялар. Бу суның сыйфатын күпкә арттырачак. Капитальный ремонт делается в первую очередь в тех домах, где Капремонт иң беренче чиратта язгы көзге айларда күп кимчелекләр булган йортларда уздырыла. Алар 60-70%-ка җыелса, халыктан шикаятьләр күп килсә, билгеле, монда йорт капремонт планына куела. Йортларны капиталь төзекләндерү 15 августка төгәлләнергә тиеш. Римма Әхмәтова, Луиза Сафуанова, яңалыклар. Сидоровка күпренең шәһәргә килү юлы ябылачак. Онда 1 июньнән ремонт башлана. Демәк, автомобиль хәрәкәте шикләнә дигән сүз. Хәзер башкарма комитет ит комбинаты ягына баручыларга урау юл схемасын төзи. Исегездәдер, узган ел күпердә ремонт булган иде инде. Ул чакта юлның аэропортка бару ягын ясадылар. Юл төзүчеләр эшне октябрьгә төгәлләргә вәгъдә итә. Трамвай тукталышларындагы мәгълүмат экраннарын яңадан эшләтеп җибәрергә телиләр. Алар яңа трамвай юлы ясаганда куелган иде. Әмма бик тиз софтан чыктылар. Таблода вакыт, һава температурасы, трамвай расписаниесе күренеп торырга тиеш. Хәзер шәһәрдә 21 электрон таблоны ремонтларга һәм яңа программа кертергә җыеналар. На данный момент подготовлена техническая документация на проведение электронных торгов на ремонт данного оборудования. После проведения всех законных процедур, согласно 44-му федеральному закону, после выявления победителя подрядной организации будет осуществлен ремонт, и после всех законных сроков, установленных законом, будет осуществлен ремонт и запуск данного оборудования. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов дәүләт алдындагы шәхси казанышлары һәм Россиянең халыкара абруен ныгытуга куйган хезмәтләре өчен югары хөкүмәт бүләгенә лаек булды. Мәскәү Кремлендә Владимир Путин аңа Александр Невский орденын тапшырды. Бу Россиянең югары бүләкләре системасында Россия империясеннән, Советлар Союзыннан бирле гамәлдә булган бердәнбер орден.
Бүген 6000-нан артык шалу оқучысы өчен соңгы кыңгырау шыңлады. Аларның 1648-і 11-нче сыйныфны, 4467-се 9-нчы сыйныфны тәмамлый. Чыгарылыш класс оқучыларын педагоглар, ата-аналар, шәһәр җитәкчелеге котлады. Шалының барлык урта белем бирү учрежденияларында тантаналы линейкалар узды. 19-нчы мәктәп коллективын шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин да тәбрик итте. Шалының иң яхшы мәктәпләренең берсе быел профильле 3 класс чыгара: медицина, гуманитар һәм техник юнәлештер. 19 һәрвакыт булачак табиблар мәктәбе булып саналды. Быелгы чыгарылышта бу традицияга тугры. Мин мәктәп битергәч медицинскийга барырга җыенам. Мәктәпне яратам, укучыларыма рәхмәт. Укучыларны, аларның әти-әниләрен, педагогларны Татарстан Мәгариф министрлыгы вәкиле һәм шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Абдуллин сәламлиләр. Впереди выпускные экзамены. Самый ответственный момент, который вы сегодня должны пройти. И 11 лет, чему вас учили педагоги, родители отдали силы, знания, опыт, чтобы вас выучить. И вот должны быть результаты. Бүген бәйрәм мәктәп вальсы, чәчәк бәйләмнәре котлаулар. Тагын 3 көннән бу егетләр, кызлар беренче бердәм дәүләт имтиханы тотачак. Фәннәр география, информатика, ИКТ. Приказываю допустить государственные итоговые аттестации выпускников 11 классов, не имеющих академической задолженности и в полном объеме выполнивших учебный план. Из 73 выпускников 2017 года допустить 73 выпускника. Укучылар имтиханнарга әзер, билгеле. Алар барлык предметлардан да уңышлы тапшырырлар дип ышанып калабыз. Һәм инде өлгереш 100% булыр, белем сыйфаты безнең 80% булырдыр дип ышанабыз. Минем кызым бүген 11-нче сыйныфны тәмамлады. Медицина классында укыды, бик әйбәт укыды. Мин укытучыларга зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Соңгы кыңгыраудан соң укучыларның күпчелеге ял базаларына, кафеларга таралдылар. Кемнәрдер Шаллы урамнарына йөрергә чыгып киттеләр. 9-нчы сыйныф тәмамлаучыларны иртәгә беренче имтихан көтә. Рим Әхмәтов, Алексей Иванов, яңалыклар. Дәүләт Думасы депутатыннан 15 000 сум акча. Бүген Әлфия Кагогина Сәүдә технология институты уку алдынгыларына стипендия тапшырды. Акчалы бүлеккә 10 кеше арасыннан 2 студент лайык булды. Бу стипендияны алар сәламәтлекне ныгытуга, мәсәлән, спорт залына абонемент сатып алырга яки фәнни хезмәтләргә сарыф итә алалар. Я принимала участие в 3 конкурсах в этом году. То есть это был студенческий пир, он проходил в Москве. Потом следующий конкурс, получается, был телешоу. Он проходил в нашем институте среди 4 участников. Следующий конкурс был WorldSkills. Иртәгә шәһәрдә китап дистанты көтелә. 4 урында махсус библия автобус туктаячак. Аның маршруты Тукай яр буе, энтузиастлар һәм Боровецкий бульварлары аша үтә. Күчмә китапханәләр туктаган җирдә шолы язучылары, шагыйрьләре белән очрашулар, төрле мастер-класслар үтәчәк һәм иҗат коллективлары чыгыш ясаячак. Шунда ук китап укучыларга китапханәләргә керү билетлары тапшыру күздә тотыла. Мондый гадәти булмаган акция Бөтен Россия китапханәләр көненә багышлап оештырыла. Иртәгә кояш баюга мөселман календаре буенча изге Рамазан ае керә. Шалының барлык мәчетләрендә беренче тәравих намазлары узачак. Ул 21 сәгать 25 минутта башлана. 27 май шимбә уразаның беренче көне. Рамазан ул рухи чистарыну, яхшы эшләр ае, игелекләр кылып яшик. Студияда сезнең өчен Роза Хабибуллина эшләде, сау булыгыз. Мясная продукция компании Essen поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах Essen. Твой город, твой парус, твой выбор и твой успех. Уже открыты продажи квартир в новом микрорайоне Парус. Подробности 51 55 71 75 37 74.